тамашачыларыбыз, Яңа ғасыр каналында Татарлар тапшыруы башлана. Киләсе ярты сәгатьтә без сезгә милләттәшләребез тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерербез. Бүген безнең программада. Бүген юлыбыз Кочка пожар авылына. Элек бик күп пожарлар булган. Шул пожарлардан куркып, береге суга, пена янына килеп урнашканнар. Сәүдәгәрләр династиясе Яушевлар тарихы. Это была огромная семья. Было 4 мощных, богатых торговых дома. ТССР төзелүенең 100 еллыгына яңа күргәзмә. Бик күп китаплар безгә Татарстаннан бушлай килде. Татар телен өйрәнүдә алга. Кыйналыкларны җиңеп, без алга китә алдык. 30 август без татарлар документаль фильм эфирга чыгачак. Безнең халкыбызның үзәң артты татар халкы. Татар халкына карата мөнәсәбәт артты. Безгә хөрмәт белән карыйлар. Милләтебез артыннан дөнья гизәбез. Түбән Новгород өлкәсендә 34 татар авылы. Инде узган тапшыруларыбызда сезнең белән шуларның берсендә булдык. Бүген юлыбыз Кочка пожарга. Әлеге сала язма истәлекләрендә беренче тапкыр 1611 елда искә алына. Бүген дә үткәнне түкми, чәчми саклаучы гореф-гадәт йолаларыбызны күз карасыдай кадерләп буыннан буынга күчерә килүче авыл ул. Кочка пожарның сәләтле, талантлы ул кызлары гына ни тора. Грек-Рим көрәше буенча Олимпия чемпионы Шәзам Сафин, Татарстанның халык артисты Рамил Курамшинны биргән җир. Әле тагын дәвам итеп булыр иде, ләкин сюжетны карап, үзегез күрү күпкә отышлырак булыр. Тау башына салынгандыр безнең авыл дип җырлыйсы килә Кочка пожар авылын күргәч, татарлар гомер-гомергә йорт сала нигез урынын сайлый белгән шул. Кочка пожар сыгылмалы, мул сулы Пьяна елгасы буендагы калкулыкта урнашкан авылның тарихы да зур, ә иң мөһиме ул барлана, буыннарга тапшырыла. Авылыбыз 1611 елларда барлыкка килгән дигән берничә версиялар бар. Аның берсе картлардан калган. Безнең авылыбыз иң элек булган Кызыл Октябрь районының Карга авылы янында. Элек бик күп пожарлар булган. Шул пожарлардан куркып, береге суга, пена янына килеп урнашканнар. Кочки авыл тигезлектә түгел безнең авыл, пожарки шул пожар сүзеннән килгән. Икенче версия инде. Алимҗан Орловның китабында «Навеки вместе» дигән китабының икенче частендә булай дип язылган. Кучкай Мурза князь Мустафин Арзамас якларыннан килеп урнашкан, кочевниклардан качып. Вот Кучкай аның исеменнән, пожарки тоже шул янгыннардан качып килгән. Матур йолалары, гореф-гадәтләре булган авыл, аларның кайберләре бүген дә үтәлә, тик менә заман таләбеннән төшеп, онытыла барганнары да бар. Әмма авыл халкы аларны сәхнәләргә менгергән, мисал өчен чалгы таптау, тирес басу йолалары. Яшь киленнәр күбрәк инде, яшь кызлар күбрәк инде. Кыш буе җыелган тересне бер кучага җыеп куялар да иде. Менә шуны специаль калыпларга төзеп, казыпларга тиеп, кол белән галиш кол тиеп, галиш аяклар белән басып, формаларга китереп, аларны әйбәтләп кенә эшләп куялар иде. Менә шул ягулык кыш буена диярлек җитә иде өйләрне йылытырга. Артистларга килгәндә бар да шушы авылныкылар фольклор ансамбле 20 ел дәвамында эшли. Бу составка әле 3 кенә ел җитәкчеләре Азат Җиһаншин. Бер үк вакытта инде 17 ел дәвамында клубта аккомпаниатор булып эшли. Мин әйтәм, мин Рамил Курамшинның ученигы дип әйтәм. Мин бәләкәйдән вакытны аның үенә йөри идем, килгән саен. Мин бер кавыл кылмадым. Фактически мин ноталар белмим үзем. Мин 3 малаем, 3 дә грамотлар, 3 дә баянистлар. Безнең нәсел шундый рагыны бар да. Талантлы да. Сүздә юк, талантлы бу авыл халкы, горурланып сөйләрлек ул кызлары, уңышлары бар. Шәзам Сафин, олимпийский чемпион, безнең авылдан төбе. Вот Әхмәт Саттар, ул поэт. Рамил Курамшин инде бөтен Татарстан белә, бөтен безнең өлкәбез белә. Знаменитый ул безнең авылда туган, авылда үскән, авыл мәктәбендә укыган. Советлар вакытында бик сильный колхозыбыз иде. Бу инде җитәкчеләре Курбан Аймасов, ол өмірлік председатель, знаменитый председатель, 2 орден Ленина, аның имеет. Бұл біздің главный врач, бізде участковый больница, 2 этажлы, соғыш вакытында госпиталь болған,
зор. Вот аның заслугасы. Бұл знаменитый біздің агроном, заслуженный агроном Российской Федерации. Әңгәмәдәшебез Рөстәм Абдуллин үзе дә шушы авылда туып үскән. 25 ел дәвамында колхозда агроном булып эшли. Күмә хуҗалык таркалды инде, ләкин шунысы шатландыра. Мин эшләгән кырларны чүп басмаган ди ул. Кочка пожар крестьян фермер хуҗалыгы бар. Аны милләттәшебез Илдус Шәйипов җитәкли. Бу юнәлештә эшен 2008 елда башлый. Хуҗалыкта даими эштә дистәгә якын кеше. Төп юнәлеш шикәр чөгендере, бөртекле культуралар, мөгезле эре терлекләре дә шактый. Жер 2000 гектар. Вот, атлар 150 баш, маточный поголовье 100 баш, вот, дойный стада 200 баш. Облысыбызда, Аллага шүкір, помышлары бар, мәне сушилка эшләттем тегелне, ниттеләр, возмещение эшләделәр. Булай эшләгән кешегә ярдәм итәләр. Иртәнге 5-тә торам, сәгать төнге 1-дә генә ятам ди ул. Эшен улы белән бергә алып баралар. Илдус Шәйипов чын күңеленнән авылын яратып, булсын дип тырышучы кеше. Татар бит аманда эшләргә, табырга, сәүдә эше белән итәргә ниятем инде. Да, татар ниятем инде. Без да, татарлар, шуны кирәк гордиться. Хәзерге вакытта авылда 600 кеше яши, 500 хуҗалык. Сергаш шәһәренең якын булуы да уңайлы. Халыкның байтагы шунда йөреп эшли. Күпләп мал-туар тотучы гаиләләр дә бар. Участок хастаханәсе, кибет, балалар бакчасы, мәдәният йорты. Максатыбыз халыкның тормышын мөмкин кадәр уңайлы итү ди җирлек башлыгы. Өлкә программасы буенча хоккей корды куйганнар. Үз такымнары бар. Юллар, таш, су, газ кергән. Кочка пожарда туып үсеп, бүген зур уңышларга ирешкән авылдашларының ярдәмен дә һәр даим тоеп торалар. Күптән түгел мәдәният йортын төзекләндергәннәр. Безгә бик каты спонсорлар булышты. Безнең үзебезнең концертлар була җәен. Шул җәй концертта без акча җыябыз. Ул акчаны җыеп, шул акчаны именно ремонтка куябыз. Чтобы безнең клубыбыз яхшы булсын. Ничә урынлы клуб? Безнең 216 урынлы клуб. Атырга керек, соңгы вакытларда халык дингә тартылырга тотынды. Бездә укуларда бар, мәчетебездә курсалар, күп йөриләр, уже средний возрастагы халык. Җәй айларында яшьләр дә күп. Шәкәрдән килгән яшьләр дә мәчеткә күп йөриләр. Вот ошо куандыра. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә үз йөзен югалтмый. Без моңа һәр даим, һәр сәфәребез саен инанабыз. Бу милләтебезгә хас рух көчлелеге. Авыллар татар мәдәнияте, мөхите учагы булып калуын бүген дә исбатлый. Яшәсен авыл. Гөлия Садыкова, татарлар, Кочка пожар авылы, Түбән Новгород өлкәсе. Көньяк Уралның 2 шәһәрендә, Чиләбедә һәм Троицкида татар эшмәкәрләре Яушевлар төзегән биналар безнең көннәргә кадәр сакланган. Алар федераль әһәмияттәге архитектура һәйкәлләре булып тора. Бу гаилә 19-20 гасыр башларында Россия империясы мөселманнарының социаль-икътисади, иҗтимагый һәм дини тормышында мөһим роль уйный. Сәүдәгәрләр династиясе Яушевлар тарихы белән үз хәбәрчеләребез таныштырыр. Тройста 18-19 гасырларда халыкның күпчелеген татарлар тәшкил иткән. Аларның күбесе киң сәүдә алып барган. Ул чорларда шәһәр үсешендә Яушевларның роле зур һәм мөһим була. Бу фамилия миңа бала чактан таныш ди. Тройс шәһәренең туган якны өйрәнүчесе Рауф Гиззатуллин. Этот дом Яушев, я еще удивлялся, будучи маленьким. Думаю, в чем дело, почему тут везде Яушевка? Это потом стало понятно, что это была огромная семья. Было 4 мощных, богатых торговых дома. Разных Яушев наследники. Яушевларның борынгы бабаларының чыгышы Казан губернасыннан. Сәүдәгәрләр династиясенә нигез салучы Гайса Яушев Тройскида 19 гасыр башларында төпләнә дигән фаразлар бар. 6 улының иң улысы Әхмәтҗанның балалары барысы да бик сәләтле һәм булдыклы. Яушев фамилиясын, туганнарын данлаган кешеләр була. Люди такие твердо стоящие на ногах, люди, делающие все качественно. Если они строили дом, это был самый лучший дом. Ко всему относились ответственно, и в то же время люди очень с пониманием того, что надо помогать. То есть это такие люди прогрессивные. В то же время с деловой хваткой и в то же время желанием всем помочь. Ата-бабасыннан эшмәкәрлек сәләтенә өйрәнгән абыйлы энеле Яушевлар 1887 елда бер туган Яушевлар дигән сәүдә йортын гамәлгә куеп, аның тармакларын Мәскәү, Чиләбе, Ташкент, Кустанайда, хәтта чит илләрдә дә булдыралар.
Рәсәй һәм Урта Азия арасында сәүдә белән шөгыльләнгән гаилә көнбатыш илләрдә дә билгеле була. 1910 елда төзелгән бу мәһәбәт бина гасырдан артык кара булмаса да, бүген дә Троицкның бизәге булып тора. Сәүдә йортын төзү өчен Яушевларга шәһәр хакимияте созлыклы урынны бирә. Шуңа да карамастан бинаны алар 2 ел эчендә төзеп бетерәләр. Бу бинаны салып чыгып, монда эшли башлагачтан, әле малай булып эшләп килгән монда минем бабай. Әхмәҗан Мөхәммәҗан улы Якупов. Ул монда иң баштан эшләп килеп, шуннан азагында 14нче елларның алдында аны приказчик итеп эшлиләр инде. Приказчик булып эшли монда. Шуннан 1914 елны аны алалар сугышка. Фәрит Якупов үз җырын шәһәрнең генә түгел, милләте тарихының бер шаһиты хөрмәтенә багышлады. Оркестр башкаруында классик әсәрләр яңгырады. Шулай концерт оештырып җимерелә башлаган федераль әһәмияттәге бу һәйкәлгә игътибар җәлеп итәргә карар итте Троицк мәдәнияте хезмәткәрләре. Концертта Муллагали Яушевның Мәскәүдән килгән оныкчыгы Александр Чайчис та карады. Аның бирегә килүе революциядан соң данлыклы сәүдәгәрләр нәселенең Троицк җиренә беренчегә аяк басуы. Важный эмоциональный момент. Мои предки уехали из этих мест более 100 лет назад. Они проделали путь через половину континента во Владивосток, потом Харбин, потом Япония. Потом было возвращение в Советскую Россию, в Ташкент. И в конце 20-х годов прошлого века моя прабабушка, вслед за ней ее сестры, ее мать, переехали в Москву, где родился уже я. Моңаша бинаның матурлыгын тышкы якта гына күзәткән Троицк халкына эшкә кирип карау мөмкинлеге дә туды. Сәүдә йорты буларак 6 ел гына кулланырга насыйп була. Революция бинаның хуҗаларына гына түгел, аның үзенә дә кагыла. Гражданнар сугышы елларында бина хәрби складка әверелә. 1946 елдан 2015 елга кадәр биредә электромеханика заводы цехы эшли. Әмма шуңа да карамастан модерн стилендәге үзенчәлекле бизәкләр сакланган. Быел шәһәр хакимияте архитектура һәйкәлен федераль милектән алып, муниципалитетка тапшыр юлын таба. Әлеге көннәрдә бинаны тургызу эшләрен алып барырга инвесторлар белән килешүләр төзелә. Здание более 110 лет назад было построено на болоте, но тем не менее оно очень основательное. Оно еще 300 лет простоит. Поэтому ему просто нужен уход, какое-то красивое наполнение, и оно заживет своей жизнью. На радость всем людям. Яушевларның күп санлы туганнарының һәр кайсының йортлары да үзенчәлекле матурлыгы белән таң калдыра. Алар турында алдагы сюжетта таныштырырбыз. Чиләбе өлкәсе Троицк шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. ТССР төзелүенең 100 еллыгына яңа күргәзмә. Бик күп китаплар безгә Татарстаннан бушлай килде. Татар телен өйрәнүдә алга. Кыйналыкларны җиңеп, без алга китә алдык. 30 август без татарлар документаль фильм эфирга чыгачак. Безнең халкыбызның үз аңарты татар халкы. Татар халкына карата мөнәсәбәт артты. Безгә хөрмәт белән карыйлар. Китапханәчеләрдән күргәзмә. Оренбургның Хөсәен Ямашев исемендәге Милли китапханә ТССР төзелүенең 100 еллыгына карата күргәзмә әзерли. Бу булачак күргәзмәнең бер өлеше генә. Алар арасында автографлы китаплар, тарихи фотолар. Бер гасырдан артык ишекләре бер кайчан да ябылмаган өлкәнең татар утравыннан безнең хәбәрчеләребез видео язмасы. Өлкән китапханәче Вәсилә Шәрәфетдинова бу мәдәни учакта кунакта булган Казан язучыларының автографлы китапларын барлый. Менә бу китап Ринат Харис 86 елда алар безнең китапханәдә булып киттеләр. Бу Нәби Дәүлинең үз кулы белән язып калдырган китабы Яшәү белән үлем арасында дигән китап, бик атаклы китап бу. Монда ул елда 67 елда Нәби Дәүли китапханәдә эш язучы килделәр. Китапханәдә очрашу булды матур. Монда Зәки Нури, Нәби Дәүли, Газиз Мөхәммәтшин эш язучы килеп, безгә китаплар бүләк итеп, үз автографлары белән китаплар калдырдылар. Татарстанның бүген чәчәк атуына Оренбург татарлары да шактый өлеш кертә. Халкыбызның әдәбияты, сәнгате үсешендә якташларыбыз зур роль уйный. Мөсәгыйть Хәбибуллин
Мәдинә Рәхимкулова, Рәшит Искәндәров. Бу әдипләрнең исемнәре әдәбият, китап сөючеләргә бик таныш. Оренбур театр сәнгатының бишеге. Ильяс Кудашев Ашказарский, Мирхайдар Фәйзи, Фатима Ильская, Фатима Камалова, Хаким Салимҗанов, Халил Абжалилов. Шулай композиторлар Җәүдәт Фәйзи, Бату Мөлеков, Шакир Мәҗитов, Захид Хәбибуллин музыка сәнгатен байыткан шәхесләр. Күргәзмәгә килүчеләрдә заманында монда мөдир булган язучы Шәриф Камалның китап шкафында кызыксыну уятыр. Китапхана Татарстанның ярдәмен тоеп яши. Заманча йортта, киштәләрдә, идәннән алып түшәмгә кадәр 50 меңлек фондның яртысы диярлек татар телендә. Аларның күбесе Татарстанда дөнья күргән һәм бик күп китаплар безгә Татарстаннан бушлай килде. Бөтен дөнья татар конгрессы аркылы һәм милли китапханәдән. Бүгенге китапхана күргәзмәсе ул заманча мәгълүмати агарту киңлеге. Цифрлы чорда, узган гасырда төшерелгән фотоларда яшәешебезнең мизгелләре, тарихыбыз сурәтләнгән. Менә Аяз Гыйләҗев бунда үзенең китабын бүләк итә. Безнең мөдиребез Наил апайга. Bütün фотоларда электрон вариантка кермәгән әле, шулай булса да эштән берилешен без уже керттек монда. Менә бүтән шундый очрашулар булган һәм безнең китапханәдә үткән чараларда төшкән фотоларны без электрон вариантка әйләндереп саклап калырга тырышабыз. Күргәзмәнең дәвамы этнозал, борынгы фоторәсемнәр, музыка кораллары, милли кием элементлары. Тасыр төзелүнең 100 еллыгы әләме эстафетасы тантанасы Оренбурда февраль айында Татар драма театрында узды. Биредә Идел буе федераль округының татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре юбилей әләменә үз субъектларының флаг миниатюраларын беркетте. Шул ук көнне китапхана Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шахразиевның Идел буе федераль округыннан җыелган татарлар белән очрашу урынына да әверелгән иде. Татарстанның уңышларына без шатланабыз, куанабыз, горурланабыз. Мәңге яшә Татарстан. Алдагы көннәрендә тагын да зур уңышлар телибез. Хусейн Ямашев китапханасы бүген дә нәкъ әүвәлгечә милләттәшләр өчен җыелышу, аралашу урыны. Озакламый Оренбурлылар әлеге күргәзмә белән якыннан таныша алачак. Оренбурдан Фируза Абсалямова, татарлар. Провинциаль программистның мавыгуы халыкара проектка әверелде. Сүз Томскидагы мөритүче дуслар яшьләр клубы әгъзалары программист Ринат Галимов һәм аның дусты инженер Дамир Уразаев турында. Татар егетләре ана телебезне өйрәнү өчен алга мобиль кушымтасын булдырганнар. Бу юнәлештә нинди авырлыклар һәм куанычлар булды? Киләсе видео язманы карыйк. 1 ел гыйлем өйрәнү, 2 ел гыйбадәт кылудан хәерле. Алга кушымтасы татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен булдырылган. Анда татар-рус сүзлеге, өйрәнүнең махсус механизмы, өйрәнү статистикасы, шулай ук кулланучылар белән аралашу мөмкинлеге бар. Менә инде 15 елдан артык программист булып эшлим. Татар телен ничек өйрәнә башлады? Ниндидер мезгелдә туган мәдәнияткә һәм телгә тартылу барлыкка килде. Якынрак булган сайын мәдәниятне белү һәм туган телендә аралашуның мөмкинлеген аңлау арта бара. 4 еллык мин татар телен өйрәнергә карар кылган. Мин Казахстанның төньягында Семей шәһәрендә яшәдем. 4 яшькә кадәр татар телендә генә сөйләштем. Мәктәптә күбесенчә рус, казах телләрендә аралаштык. Ата-аналар каршы түгел иде. Томска укырга барасыны белделәр, ди Дамир Уразаев. Ул бу файдалы юнәлештә Ринаттың терәге. Бу проектта минем ролем финанслар җәлеп итү. Кушымтаның барлыкка килүен унай бәяләделәр. Кулланучылар дизайн һәм хаталар турында да әйтте. Башта аларга бик кыен була. Дизайн, тәрҗемә, тавышландыру кебек бурычларны хәл иткәннәр. Бәхеткә Россиянең төрле шәһәрләреннән ярдәм килә. Чит илләрдә дә кызыксынучыларның рәте арта. Проектны тормышка ашыруда егетләргә Татнефть хәйрия фонды иң зур ярдәм күрсәтте. Татар халкы мәдәниятенә битараф булмаган социаль җаваплы бизнесның мондый мисалларын күрү егетләрне тагы да дәртләндерде. Безнең турында белгәч, Татнефть зур ярдәм күрсәтте. Алар бу башлангычны хуплады. Алга проектны финанс яктан өлешкерттеләр, кыйнлыкларны җиңеп, без алга китә алдык. Шәп булган. Разработчиклар большие молодцы. Бик әйбәт кушымта. Кулланучыларның хезмәткә биргән мондый яхшы сүзләре, бәяләре алга таба да эшне дәвам итәргә рухландыра. Без татарлар үз тарихыбызны,
мәдәниятебезне, телебезне белмичә, ятим булып калабыз. Үз тарихыбызны белеп, үткәннәребезне истә тотып, без моның белән бабаларыбызга хөрмәт һәм истәлек биреп кенә калмыйбыз, ә киләчәккә нигез салабыз, ди Ринар. Без аның бу фикерен хуплыйбыз. Томскидан Елена Сафюлина, Татарлар. Кемнәр ул татарлар? Татар үзенә бу сорауны бирмәс. Ә менә аңлата белерме? Кем без? Нәкъ менә шул сорауларга җавап бирүче фильм 30 август көнне 13:10 эфирга чыгачак. Аны безнең татарлар редакциясе әзерли. Сәяси лидерлар, тарихчылар, иң мөһиме гади халкыбыз катнашында әзерләнгән документаль фильмны игътибарсыз калдырмассыз дип уйлыйбыз. Хәзер сезнең өчен без татарлар дип исемләнгән фильмнан үзек тәкъдим итәрбез. Безнең халкыбызның үзаң артты татар халкы. Татар халкына карата мөнәсәбәт артты. Безгә хөрмәт белән карыйлар. Biz татарлар, biz күп һәм төрле. Төрле җирләрдә гомер итәбез. Сибелгәнбез, таралганбыз, күпме халык. Табышканга бәхет тыйып без куандык. Бер бакчада төрле гөлләр кебек. Төрлечә сөйләшәбез, тик аңлашабыз. Сөз безнең диалектлар, ягъни җирле сөйләмнәребез хакында. Алар шәү. Урта, көнбатыш һәм көнчыгыш. Татарларның килеп чыгышы, кайда яшәве, сөйләме, үсеше, кыскасы үткәне һәм бүгенгесе, буларның барысы хакында да сөйләү, күрсәтү мөһим. Безнең дәүләтчелебез кайтачак. Ләкин аның өчен татарның үзен саклап калу кирәк. Татарлар редакциясе алынган документаль фильм үз тамашачысын табачак. Аның нигезендә татар халкының тарихы гади халык аша җиткерелә. Минем әйткем килә бер нәрсә. Без мишәрләр үзенә карата. Мишәрләр. Без бит татарлар. Соң булса да, уң булсын дип, ялгышны төзәтәйек. Без бердәм, көчле халык дип ситләргә күрсәтәйек. Без татарлар дип исемләнгән фильм халкыбызның горурлыгын тагын да арттырыр дигән өметтә калабыз. Сез аны 30 август көнне 13:10 карый алачаксыз. Тарих дәвам итә. Без татарлар үзгәрешләр белән бергә атлыйбыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.